Allahu Akbar, Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahiret seferi isimli kitabımızны укуны дәвам итәбез. Шактый гына дәрес булмый торды. Һәм тукталып калган идек кыямәт көнендә кешедән сорау алу хакында. Аллаһы Тааля Коръән Кәримдә әйтте: "Фәмән я'мәл мисқала зарратин хайран ярах, ва ман я'мәл мисқала зарратин шарран ярах." Az-Зилзала сүрәсендә 7 һәм 8 аятларда. Кем изгелек эшләсә, хәтта ул изгелеге бик кечкенә генә булса да, шушы изгелеге аңа кыямәт көнендә күрсәтелер. Ә кем хәерсез гамәлне кылды, хәтта бик кечкенә генә булса да, шушы хәерсез гамәле кыямәт көнендә аңа күрсәтелер, диде. Һәм Абу Әби Баразатул Әсләмидән хадис китерелә. Кала Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе әйтте: "Ла тазулу кадама абдин яумал кыяма хатта юсала ан арба." Кыямәт көнендә колның ике аягының берсе дәген кузгалмас, хәтта ул кешедән дүрт нәрсә хакында сорау алганчы. Ан гумрихи фима афнах. Гомере хакында сорау алганчы, ул гомерен нинди юлларда сарыф итте, нинди юллар белән ул үзенең гомерен үткәрде. Ва ган җасадихи фима аблах. Үзенең тәне, гәүдәсе хакында да соралыр, шушы гәүдәсен ул нинди юлларда кулланды. Ва ган гыйльмихи ма амила фих. Өйрәнгән, укыган гыйлеме хакында да соралыр, шушы гыйлеме буенча ул гамәлен кылдымы яки юкмы. Ва ган малихи мин айна иктасабах. Һәм байлыгы хакында да сорау алыныр, ул байлыкны каян алды, ва фима анфаках. Һәм кая ул байлыкны сарыф итте. Бу Тирмизи җыентыгында килгән хадис булып тора. Шушы хадистә пәйгамбәребез аңлатты, кыямәт көнендә иң беренче кеше кешенең гомере хакында соралыр. Гомерең буе нәрсә эшләп йөрдең, гомерең буе нинди юлда йөрдең, шуның хакында Аллаһы Тааля кыямәт көнендә адәм баласыннан сораячак. Һәм шулай ук тән хакында, безнең тәнебез ул дөреслектә үзебезнеке түгел. Аллаһы Тааля аны безгә әманәт итеп бирде һәм шушы тәнебез өчен дә без җавап кайтарачакбыз. Тәнебезгә зыян китердекме яки тәнебезне Аллаһ кушканча сакладыкмы, харамнан, Аллаһ тыйган нәрсәләрдән тәнебезне сакладыкмы, юкмы, әлбәттә аның өчен дә җавап бирү булачак. Һәм гыйлем хакында, кеше нинди гыйлем белә, ислам дине хакында, әгәр дә белә икән, ул намаз укырга тиешлеген, ураза тотарга кирәклеген, яки башка-башка гамәлләрне кылырга кирәклеген белә икән, һәм ул шушы белүе буенча ул гамәлләрне кылдымы яки юкмы. Бик күпләр, әй, татар халкы бигрәк тә үзләрен мөселманга саныйлар, мин мөселман диләр, ләкин кызганыч, аларның күбесе гамәлне кылмыйлар. Күбесе кызганыч, гамәл гыйбадәтләрне кылмыйлар, ләкин беләләр. Аларның гыйлемнәре бар, намаз укырга кирәк икәнлеген беләләр, ураза тоту да тиешле икәнлеген беләләр. Ләкин кызганыч, күп халык шушы гыйлемнәре булса дагын, кирәк икәнлеген белсәләр дәген, кызганычка каршы алар шушы гамәлләрне кылмыйлар. Һәм кешенең байлыгы хакында нинди юллар белән ул байлыгын туплады, харам юллар беләнме яки хәләл юллар беләнме, һәм шушы байлыкны ул кайларга сарыф итте. Менә шулар хакында дагын кыямәт көнендә сорау алу булачак. Башка бер хәдистә, шушы хәдискә охшаган Муаз бин Җәбәлдән китерелә, Аллаһның илчесе әйтте ди: "Ла тазулу кадама абдин яумал кыяма хатта юсала ан арба'i хисал." Колның кыямәт көнендә ике аягының берсе дә күчмәс, хәтта аннан дүрт әйбер хакында соралганчы. Ан умрихи фима афнах, гомере хакында ул аны нинди юлларда сарыф итте, нинди юлларда үткәрде. Ва ган шабабихи фима аблах, үзенең яшьлеге хакында. Яшьлеген ул нинди юлларда сарыф итте. Яшьлек вакытында көч-куәт булган вакытта ул нинди гамәлләр кылып йөрде. Ва ган малихи мин әйнә иктасаба ва фима анфака. Һәм үзенең байлыгы хакында ул аны каян алды һәм ул аны кая сарыф итте. Ва ган илмихи маза амила фих. Һәм үзенең гыйлеме хакында шушы гыйлем буенча ул гамәл кылдымы яки юкмы. Алда хәдискә охшаган, ләкин аермасы монда бары тик бер нәрсәдә, ул да булса яшьлек. Ул да булса яшьлек хакында дагын соралачак. Кеше яшьлеген иң көчле, иң куәтле вакытын кайсы юлларда сарыф итте. Моның хакында да әлбәттә җавап бирәсе булачак. Башка бер хәдистә Ибн Умардан китерелә, Аллаһ аларның икесеннән дә разый булсын, әйтте: Сәми'ту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям якул. Аллаһның илчесе әйткәнне ишеттем. Юднал муъмину яумал кыямah. Кыямәт көнне мөселман ул якынайтылыр. Аллаһка якынайтылыр. Ястуруху минал халаиq. Һәм Аллаһы Тааля аны башка халыклардан, башка кешеләрдән ул мөселманны, ул мөминне яшерер. Фаюқаррараху бизунубих. Һәм ул үзенең гөнаһлары хакында икрар кылыр, таныр. Үзенең кылган гөнаһларын ул таныр. Фаякулу хәл та'риф, фаякулу рабби а'риф. Аннан соралыр, син шушы гөнаһларны беләсеңме, кылган гөнаһларыңны таныйсыңмы, диеп аннан соралыр. Ул әйтер, Раббым, мин аларны хәтерлим, мин аларны таныйм, дияр. Кала фаякулу инни сатартуха алейка фид дөнья. Шуннан соң Аллаһы Тааля әйтер, дөреслектә шушы гөнаһларыңны бу дөньяда яшәгәндә мин башкалардан яшердем. Син кылган гөнаһларны башкалардан бу дөньяда яшәгән вакытыңда мин яшердем. Ва ана агфируха лакал яум. Һәм бүген мин шушы гөнаһларыңны гафу итәрмен, диеләчәк. Кала фаюта сахифату хасанатих. Һәм аңа изге гамәлләре күрсәтеләчәк, һәм изге гамәлләрен ул күрәчәк. Ягъни мөмин мөселманның халәте ул да булса үзенең гөнаһлары хакында сорау алыначак һәм ул аларны таныячак. Чөнки белә, мөмин мөселман Аллаһтан бер нәрсәне дә яшереп булмый, һәм ул таныячак, һәм Аллаһы Тааля әйтәчәк, мин аны бу дөньяда башкаларда күрсәтмәдем, яшердем һәм бүген шушы кылган гөнаһларыңны мин гафу итәм, диячәк. وأما الكفار والمنافقون فينادى بهم على رؤوس الخلائق. Әгәр дәген кәферләр яки мунафиклар булсалар, ул вакытта барча булган халыкка дагын хәбәр ителер: Һаула кәзәбу аля Аллаһ. Алар Аллаһы Тааляны ялганга тоттылар, алар Аллаһы Тааляга ышанмадылар диеп алар хакында бөтен булган халыкка да хәбәр ителер. Бу Бухари җыентыгында килгән хәдис. Һәм башка бер хәдистә Абу Зардан китерелә, Аллаһы Тәгаләнең илчесе әйтте ди: "Ю'та бир-раҗули яумал кыямah." Кешене кыямәт көнендә алып килерләр. Фаюкалу i'риду алейхи сигара зунубихи ва тахбаа кибараха. Аңа кылган гөнаһларының кечкенәләрен күрсәтегез, кечкенә гөнаһларын күрсәтегез, ә зур гөнаһларын күрсәтмәгез, яшерегез, диеп әйтелер. Фаюкалу лаху амилта яума каза ва каза каза ва каза саласу маррат. Һәм аңа әйтелер: син шул көнне шул эшне кылдың, шул эшне кылдың диеп өч мәртәбә ул кешегә әйтелер. Кала ва хуа якирру ләйсә янкур. Һәм ул аларны таныр, шушы кылган гөнаһларын таныр. Һәм ул аларны инкар итмәс. Кала ва хуа мушфакун минәл кәбаири ан таҗи. Һәм ул куркып торыр, зур гөнаһлар да аңа күрсәтелер, зур гөнаһларны да Аллаһы Тәгалә аннан сорар, диеп ул шушы зур гөнаһлардан куркып торыр. Кала фа иза арада Аллаһу бихи хайран кала а'туху макана кулли сайyi'атин хасана. Һәм әгәр дә Аллаһы Тәгалә шушы бәндәсенә хәерлелекне теләсә, ул әйтер, аның һәрбер кылган гөнаһ хатасын изгелеккә алмаштырыгыз. Ягъни кылган гөнаһысы, хатасы өчен шул микъдарда әҗер савапка аларны алмаштырыгыз. Фаякулу хина тами, шуннан соң ул тынычлангач әйтер: "Я Рабби, инна ли зунубан ма раайтуха ха хуна." Әй Раббым, мин бит әле башка гөнаһлар да кылдым, башка гөнаһлар хакында мин миннән соралма, мин миннән сорау алмадың бит, дип, әле ул зур гөнаһлар хакында да искә төшерер. Кала фалақад раайту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям дахика хатта бадат наваҗизah. Һәм шуннан соң шушы хәдисне риваять кылучы Абу Зар әйтте: мин, диде, Аллаһы Тәгаләнең илчесенең көлгәнен күрдем. Аллаһы Тәгаләнең илчесенең көлгәнен күрдем, хәтта аның наваҗиз, ягъни ул үзебезнең телгә әйләндерсәк, тамыр тешләр, ягъни алдагы тешләр бар һәм бар арттагы ризыкны чәйни торган калын симез тешләр. Шушындый тешләренә тешләрен күрерлек дәрәҗәгә җитеп Аллаһның илчесе көлде ди. Ягъни елмайды пәйгамбәребез, хәтта шуны хәтлек зур елмаю белән елмайды, хәтта аның бөтен булган тешләре дә күренде дип әйтте. Сумма тала фаулаика юбаддилуллаһу сайyiатихим хасанат. Һәм ул Коръән Кәримнән аятны укыды. Андыйларны Аллаһы Тәгалә гөнаһларын изгелеккә алмаштырыр дигән. Аллаһы Тәгалә гөнаһларны алмаштырачак изге гамәлләргә, ул да булса кагыла бар тик мөмин булган мөселманнарга. Чөнки мөмин мөселман ул аңлый, белә, Аллаһы Тәгаләдән бер нәрсәне яшереп булмый. Аллаһы Тәгалә сорый икән, ул әлбәттә җавап бирә, таный үзенең кылган кимчелекләрен, хаталарын, һәм Аллаһы Тәгалә ул кешегә зур гөнаһларын күрсәтмәячәк, һәм шуннан соң әле ул гөнаһлары тану сәбәпле, я Раббым, минем бит әле башка гөнаһларым да бар дигәч, Аллаһы Тәгалә аның кылган гөнаһларын алмаштырыр изге гамәлләргә. Бу әлбәттә бар тик мөмин мөселманнарга гына кагыла. Һәм башка бер хәдистә Ибн Мәсгудтан китерелә, ул әйтте: "Ма саттараллаһу аля абдин фид дөнья илля саттара алейхи фил ахирah." Әгәр дә Аллаһы Тәгалә берәр кешене бу дөньяда яшерсә, ул кешене Аллаһы Тәгалә ахирәттә дә яшерер. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә бу дөньяда синең гөнаһыңны башка халыкларга күрсәтмәсә, башка халыклардан яшерсә, Аллаһы Тәгалә ул гөнаһыңны ахирәттә дә яшерер, ахирәттә дә башкаларга күрсәтмәс, диде. Һәм Абу Һурайрадан башка бер хәдис китерелә: "Ман саттара муслиман саттарахуллаху фид дөнья вал ахирah." Кем бу дөньяда берәр мөселманны яшерде, берәр мөселманның кимчелеген, хатасын, гөнаһысын яшерде, башкаларга фаш итмәде, ул очракта шушы кешене дә Аллаһы Тәгалә ахирәт көнендә яшерер, ул кешене дә Аллаһы Тәгалә фаш итмәс, диде. Яки башка бер хәдистә шушы хәдискә охшаган китерелә, әйтелә: "Ман саттара аля муслимин ауратах, саттараллаху ауратаху яумал кыямah." Кем бер кешенең ауратын яшерде, аурат ул оят әгъзалар гына түгел, аурат ул кешенең кимчелекләре. Кешенең кимчелекләре башка кешегә күрсәтергә теләмәгән, башка кешенең кешегә белгертергә теләмәгән нәрсәләре, кем шушы нәрсәләрен бер мөмин мөселманның яшерде, Аллаһы Тәгалә дә аның кимчелекләрен, гөнаһларын, башкаларга белдерергә теләмәгән нәрсәләрен кыямәт көнендә яшерер, диде. Ягъни шушы хәдисләрдән аңлашыла, кем үзенең мөмин мөселман кардәшендә нинди дә булса бер хата күрде, кимчелек күрде, нинди дә булса бер гөнаһысын күрде, ул әлбәттә гайбәт сөйләп, аның гөнаһысын таратып йөрергә тиеш түгел. Әгәр дә күрдең икән, кардәшең ялгышты, хаталанды, кил аның янына, үзе генә булганда, башкалар күрмәгәндә, һәм аңа шушы хатасын матур гына иттертеп, матур иттертеп шушы хатасын аның аңлатырга тырыш. Әгәр дә аңлый икән, әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ ул төзәләчәк. Әгәр дә ул аңламый икән, ул вакытта әлбәттә аның белән бәхәсләшергә кирәкми. Әгәр син аны яшерсәң, Аллаһы Тәгалә, Аллаһы Тәгалә дә иншаллаһ кыямәт көнендә синең гөнаһларыңны, хаталарыңны яшерер. Башка бер хәдис китерелә, Аллаһы Тәгаләнең илчесе әйтте: "Ма минкум мин ахадин илля саюкаллимахуллаху, ләйсә бәйнәһу ва бәйнәһу тарҗаман." Сезнең һәрберегез дә Аллаһы Тәгалә белән сөйләшәчәк, Аллаһы Тәгалә белән синең араңда бернинди дә тәрҗемә кылучы булмаячак. Ягъни икәүдән икәү генә калып, сез һәрберегез дә Аллаһы Тәгалә белән сөйләшәчәксез. Әлбәттә, бу кыямәт көне хакында. Фаянзуру аймана минһу фала яра илля ма кадим. Һәм кеше карар үзенең уң ягына, ләкин ул анда үзенең кылган бөтен гамәлләрен күрер. Ва янзуру аш'ама минһу фала яра илля ма кадим. Һәм шулай ук сул ягына да карар, сул ягында да ул үзенең кылган барлык гамәлләрен генә күрер. Ва янзур бәйнә ядәйһи фала яра илля ан-нар. Һәм ул үзенең алдына карар, үзенең алдында ул уттан башка бер нәрсәне дә күрмәс. Фаттакун нара валау бишикки тамра. Шулай булгач, диде Аллаһның илчесе, шулай булгач, ярты финик биреп кенә булса да уттан куркыгыз. Шулай булгач, ярты финикны сәдака итеп биреп булса да уттан куркыгыз, уттан сакланыгыз, диде. Һәм башка бер хәдистә шушы хәдиснең ахырына өстәлеп килә: "Валау бикалима тайиба." Шулай булгач, уттан куркыгыз, хәтта яхшы сүз белән булса да. Хәтта яхшы сүз белән булса да уттан куркыгыз. Бу Бухари һәм Ат-Тирмизи җыентыкларында килгән хәдис булып тора. Ягъни шушы хәдистән аңлашыла, кыямәт көнне кеше икәүдән икәү калып Аллаһ белән сөйләшәчәк, һәм ул күрәчәк үзенең кылган бөтен гамәлләрен, уң ягында, сул ягында аның гамәлләре тора, аның каршысында ут тора, һәм Пәйгамбәребез әйтте, шушындый авыр вакытлар булачак, һәм сез сакланыгыз шушы уттан, һич югы ярты финик белән булса да. Һич югы ярты финик биреп булса дагын, сез уттан сакланыгыз, әз генә изге гамәл кылып булса да сәдакаларыгызны Биреп булса да уттан сакланырга тырышыгыз. Һич югы, диде, икенче риваятьтә китерелде, яхшы сүз белән булса да уттан сакланыгыз. Чөнки яхшы сүз ул шулай ук изге гамәл булып тора. Изге гамәлләр сәбәпле уттан сакланырга тырышыгыз, диде. Менә бу кыямәт көнендә булачак вакыйгалар. Аллаһы Тәгалә кеше белән сөйләшәчәк һәм кеше үзенең гамәлләрен күрәчәк, кешедән сорау алыначак, гомере хакында, байлыклары хакында, гыйлеме хакында, барча нәрсәсе хакында да кешедән сорау алыначак. Шушындый авыр вакытларда да Аллаһы Тәгалә мөмин мөселманнарны иншаллаһ ташламаячак. Аллаһы Тәгалә аларның гөнаһларын сораганнан соң, иншаллаһ, Аллаһы Тәгалә аларны гафу итәчәк һәм башкаларга ул гөнаһларны күрсәтмәячәк. Һәм Аллаһы Тәгаләнең гафуына, мәгъфирәтенә ирешергә һәрберебезгә дә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, нашһаду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк. الله أكبر الله.